Олыгайгач, кадер китә икән. Шитләшәләр никтер балалар. Әнием диеп өзелеп тормый алар. Китәр өчен сәбәп табалар. Әти-әни генә гомер буе балам диеп ярсып яшәде. Барын бирде кулдан килгән хәтле. Авыр сүзләр әйтсә дәшмәде. Карауларга калгач кадер китә. Хөрмәт бетә бала җанында. Кирәк түгел инде, шыксыз диләр, торсын диләр, сыймый яныма. Кирәк чаклар беткәч, бетә саннар, игътибарлар бетә тагында. Аяк-куллар бер үк туктамасын, йөрсен диеп ана басыла. Эй балалар диеп кайчагында, елый ана, елый ачына. Шуның өчен сезне үстердекме? Михрибанлык бирче Ходай башына. Ата кеше генә сабыр итеп юатмакчы була ананы. Каргама син, бары дуга илтер, туры юлга илтер баланы.